Әкият илендә. Без күңелле, шат балалар яратабыз уйнарга. Без качабыз син куыпты, тырыш куыпты тарта. Качабыз качты балалар. Tuttu. Родион Никитаны tuttu. Biz күңелле, шат балалар яратабыз уйнарга. Ой! Звонит, интересно. Алло! Исәнмияу! Хәлләр ничек? Кунакка киләсең? Ярар, кил, көтәбез. Ребятки, мне звонил Мияу. Он говорит, что придет к нам в гости. Пойдемте готовиться. Пойдемте. Ребята, посмотрите, что есть на столе. Өстәлдә нәрсә бар? Газизә, өстәлдә нәрсә бар? Тәлинкә бар. Дөрес. Никита, өстәлдә нәрсә бар? Кашык бар. Самира, өстәлдә нәрсә бар? Шинаяк бар. Дөрес. А теперь давайте расставим приборы. Тәлинкә. Тәлинкә. Берем, давайте ставим все. Кашык. Шинаяк. Шинаяк. Мия очень любит молоко. Süt. Молоко. Süt. Слушай, повтори. Тыңла, кабатла. Тәлинкә. Шинаяк. Кашык. Süt. Посмотрите, ребята, здесь чего-то не хватает. Чего нет? Нәрсә юк. Урындык юк. И правда, здесь нет стульчиков. Как же быть? Что же нам делать? Я сейчас принесу. Гөлшәшәк, мә урындык. Рәхмәт, Никита. А теперь оденем нарядную одежду. Ведь когда мы принимаем гостей, мы должны выглядеть опрятно и красиво. Бу нәрсә? Бу күлмәк. Самира, мә күлмәки. Бу нәрсә? Бу чалбар. Никита, мә чалбар ки. Мә. Слушай, повтори. Тыңла, кабатла. Чалбар. Күлмәк.
чалбар ки. Күрмәк ки. Әкият илендә. Ну вот, теперь мы готовы к приходу нашего гостя. Кеманда. Мур. Мин мияу. Мур. İstemem ya. Мур, исәнмесез? Мияу, как дела? Хәлләр ничек? Әйбәт. Ребята, пригласите в гости пить чай. Мияу, пойдем пить чай. Әйдә чай içəбез. Рәхмәт, Мияу. Мияу, нәрсә кирәк? Сөт кирәк. Мур. Мә, сөт эш. Рәхмәт. Газизә, нәрсә кирәк? Алма кирәк. Нинди алма? Кызыл алма. Мә, кызыл алма. Аша. Рәхмәт. Алма тәмле. Әкият илендә. Без атлыйбыз тура юлдан, чакырабыз сезне дә. Без телибез өйрәнергә, без телибез сөйләшергә моңлы Тукай телендә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Әкият илендә.